Esenmisiz, efirda yoğunluklar шығарылышы студияда Лилия Гатина олға тоба қойбір темалар турында қысқаша. Россияда 3D торала башлады, үзіңні һәм яқындарыңны ничек соқлап қалырға. Россия мәктәпләрендә дәресләрдә смартфоннардан файдаланырга ярамый, шул укучылары бу шикләүләргә ничек карый. Россияда bir юлы грипп, ОРВИ һәм ковид белән авыру 3D торала башлады. Татарстан һәм Яршолыда искәрмә түгел. Роспотребнадзор фаразлавынча, эшләтә эпидемия февральдан да иртәрәк кимемәячәк. Үзеңне һәм якыннарыңны ничек саклап калырга, тулырак калдаган материалда сөйләрбез. Йөткерү, температура, баш авырту, тумау төшү, бу ОРВИ, грипп яки коронавирус симптомнары. Яисә барысы да бергә булырга мөмкин. Пандемия урынына 3D килә. Табибларга бер юлы төрле вируслы инфекция белән килүчеләр яңа күренеш. Бер көн эчендә 4-нче поликлиниканың 1-нче кабинетына 40-тан 60-ка кадәр кеше мөрәҗәгать итә. Кай вакыт бу сон 100-гә кадәр җитәргә мөмкин. Наиболее опасное осложнение – это пневмонии вирусные. Это мы знаем еще по коронавирусу. Да? Бывают и такие осложнения, как синуситы различные, отиты. Осложнений много. Мы говорим о том, что нужно своевременно подойти к врачу, чтобы определить, исключить те вирусные инфекции, которые требуют специфического лечения, и правильно начать лечение. Салкын ауруларының беренче симптомнары булганда шунда ук яшәү урыны буенча поликлиникага мөрәҗәгать итәргә кирәк дип уртаклаша табиблар. Дәвалану алдыннан табиблар авыруны ачыклау өчен экспресс-тест тапшырырга киңәш итә. Аны барлык шәһәр поликлиникаларында да үтәргә мөмкин. Чалалар үзләрен һәм үз организмнарын ничек соклыйлар? Безнең тырышу төркеме социаль сораштыру оештырга булды. Противовирусные принимаю. Чеснок, лимон ем, я не болею. Чеснок, лук уж вечером на ужин. Стандартная процедура с супчиком. А так, витамины, не более того. Пока вроде не болеем, и чего всем тоже желаю. Авырмас өчен табиблар респиратор этикетны сакларга киңәш итәләр. Авыручылар белән элемтәне чикләргә, күп кеше җыелган урыннарга бармаска, җәмәгать транспортында йөргәндә битлек кулланырга. Моннан тыш кулларны сабын яки төрле спрейлар белән еш юарга кирәк. Профилактика вакытында дөрес яшәү рәвеше турында онытмаска кирәк. Бу дөрес туклану, физик активлык, саф һавада йөрү. Булар барысы да көчле иммунитет булдырга ярдәм итәчәк. Лилия Гатина, Сергей Бильданов, яңалыклар. Кәрәзле телефоннар белән керү тыела. Bir айга якын инде Россия мәктәпләрендә дәресләрдә смартфоннардан файдаланырга ярамый. Бу хактагы закон ил президенты Владимир Путин тарафыннан 2023 елның 19 декабрендә имзаланды. Бүген безнең хезмәттәшебез 56-нчы мәктәптә булып, укучыларның бу шикләүләргә ничегрәк карауларын белде. Матур традиция буенча 10-нчы Б сыйныф укучылары үзләренең мобиль телефоннарын махсус тартмага салып куя. Дәресе шуннан соң гына башлана. Укучылар гаджетларыннан вакытлыча гына аерылып торуларына уңай карый. Аларның сүзләренчә, элек телефоннар аларның игътибарын читкә юнәлткән, дәресләр шөгыльләнергә кумачаулаган. Безнең бит хәзер TikTok бар. Шуңа күрә переменларда шундый кичкенә видеоларны да карыйсы килә. Бәлки телефон булмагач, шундый исәп юк. Минем өчен дәрестә телефонсыз әйбәтрәк һәм рәхәтрәк, чөнки мин дәрестә генә игътибарымны тотам. Миңа укырга яхшырак телефонсыз, чөнки минем бөтен көчем укуга китә, миңа алай концентрироваться яхшырак. Укытучылар да укучыларның күпчелегенең телефоннарда утырырга теләге юклыгын белдерә. Педагоглар әйткәнчә, берничә ел элек аларда мондый эксперимент булган инде. Укучылар үзләренең гаджетларын дәрес вакытында тапшырып торган. Дәрес алдыннан мин телефон җыя башладым. Балалар утыралар, шундый югалган күзләре белән карап торалар бер-берсенә. Мин аларга мәҗбүри кушам, бер-берегез яныгызга барыгыз, сөйләшегез димен. Алар килеп, шок катып бер-берсенә карап, ни турында сөйләшергә, ни әйтергә белмичә аптырап басып торалар. Хәзер исә укучылар дәресләргә күбрәк әзерләнә, тәнәфес вакытында бер-берсе белән күбрәк аралаша. Алар тагын да игътибарлырак, җитезрәккә әйләнгән, программаның тизрәк һәм җентекләп үзләштерер контроль эшләренә дә яхшырак эшли башлаганнар. Икенче телефонны китерергә мөмкин 7-нче, 8-нче класс сыйныфлары балалары. Без бу балаларны белән сөйләшеп, телефонның кирәк түгеллеген аңлатып кына эшлибез. Аңлатабыз, әти-әниләргә, әти-әниләр алар безнең яклы.
Балаларның эшләрендә күренәчәк, ләкин балаларга җәза бирелмәячәк. Укучыларга телефоннары барлык дәресләр тәмамлангач кына бирелә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Шоғлар Мәскәүдә гаилә йылы ачылышында Татарстанны тәкъдим итәчәк КамАЗның хезмәт династиясе туганнар, яратканнар бөтен Россия гаилә форумында катнашачак. Чара 19-нан 23 гыйнварга Мәскәүдә Россия халыкара күргәзмә форумы мәйданчыгында узачак. Шолы гаиләсе сайлап алу турын уңышлы узган. Мәскәүгә китәр алдыннан безнең төшерү төркеме алар белән очрашты. Конкурска кадәр санаулы көннәр калып бара. Бүген Гайфуллин, Сафиннар гаилә династиясе костюмнарын соңгы тапкыр киеп караганы форумда Россия үсешенә зур өлеш керткән 1000-нән артык гаилә катнашачак. Алар арасында КамАЗ заводыннан хезмәт династиясе да бар. Бәйгедә катнашуны гаиләсенә Гөлнара Гайфуллина тәкъдим итә. Одним словом, мы дружные, мы всегда друг за друга горой, мы всегда друг друга поддерживаем, вдохновляем. И у нас девиз такой «Алга». У нас все получится, и мы будем первыми. Гайфуллинар Сафиннар династиясының гомум эш стажы 279 ел тәшкил итә. Династия тарихы исә 1981 елдан гаилә башлыгы Рәүдәт Җади улыннан башлана. Ул КамАЗ заводында эшли башлый дип искә ала аның тормыш иптәше Сагыйдә Яхут кызы. Сагыйдә ханым исә КамАЗның ремонт инструмент заводында 25 ел хезмәт куя. Безнең гаилә зур, 4 анагыбыз бар. Камилә, Зәлия, Самат, Айрат. Алар да бик тату. Без инде нинди сабан туйларда, нинди уеннар бар, кайдан паркларда йөрибез. Табигатькә чыгабыз, балалар безнең белән бакчада безгә булышалар. Бик тату, бик рәхәт яшибез. Гөлнара Гайфуллинаның абыйсы гармунда уйнау белән мавыга, бер генә гаилә бәйрәмдә анның чыгышыннан башка үтми. Гармунга өйрәндем бәләкәй чактан ук. Нотасы үдем генә өйрәндем. Татар көйләрен, белгәннәрен өйрәнеп, әлегә чаксы буш вакытларда шул гармун. Бу зур һәм тату гаиләнең һәр әгъзасы диярлек автогигант хезмәткәре. Урнаштым прессорамный завод. Меня принимать иттеләр фрезеровщиком первого разряда. Но без укыдык инде. Аннан второй разряд бирделәр. Анда 1979-га чаклы цех изготовления штамп ташладым, фрезеровщик булып, 2-нче разряд. Аннан соң перевод алдым мен Тосуага, кран штабелерга укыта башладылар, крандашларга. Чаллыдан хезмәт династиясе Мәскәүдә танылган җыр белән чыгыш ясаячак. Алар аны 2 телдә, татар һәм рус телләрендә башкарачак. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзи, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Неофлекс – фитнес-платформа для бесконтактной глубокой проработки внутренних органов и мышц тела. Ознакомительный сеанс бесплатный. Прием строго по записи. Телефон 952 047 0303. Наш адрес – Сюмбике, 17А.